Нәрсә уйныйсың? Уйнамыйм мин. Эшлим. Бу минем дистанционный работа хәзер әнә. Укучылар дистанцион укып эшерелә. Ә мин эшлим. Бу минем фермерский хозяйство. ИП Шарапҗан. Ничек инде ул? Менә кил аңлатам. Кара. Монда рәхәт хатын вообще. Йокыңнан тордың, кишереңне утыртасың әйме. Бу бит кал керә. Кичкә кадәр көтәсең дә юк, утыйсың да юк. Ә монда минем ни? Во, тавыклар. Вообще шәп тавыклар болар. Бер утыруда 20 йомырканы бәрәләр генә. Прям безлимит ич аларны. Менә бүген 4 түтәл кишер, 30 йомырка саттым әле. Ә акчасы кая? Как кая? Оборотта. Бу бит фирма, бизнес. О, түтәй килгән. Туктал, туктал, бу нинди хатын? А, хатын, не волновайся, бу ни? Күкәйгә килгән бу. Фәрит кызы Гөлбирә, Гөлсәрия. Безнең арада бернинди шухыр-мухыр юк. Бу бит безнең дистанционный гына ул. Ну, көнләшсәң каулап җибәрәм мин. Гөлсәрия, бүген күкәем дә юк, бар кайт. Бар кайт дим, оставь на меня покой. Хатын көнләшә, бар кайт.